Bismillahirrahmanirrahim. Менә без яна сезнең белән дәвам итәбез пәйгамбәрләр тарихы кыссасын. Әлбәттә, шуны әйтеп китәсем килә, без пәйгамбәрләр кыссаларын сөйләгәндә, алар җыелма кайбер риваятләрдән, кайберләре хадисләрдән, кайберләре Коръәнни Кәрим аятләреннән җыелган. Шуңа күрә шундый булырга мөмкин очраклар да кайбер пәйгамбәрләргә хас булган вакыйгалар дөрес үк тә булмаска мөмкин. Чөнки әйткәнемчә, кайбер риваятләрдән дә алынырга мөмкин. Шуңа күрә теге барсы да Коръән һәм теге сахих хадисләрдән генә булмыйча, тыңлаучылар арасында кайбер шундый икеле фикерләр булса, әлбәттә бу бит инде меңәр ел элек булган зур кыссалар. Шуңа күрә һәрбер вакыйга, һәрбер сүзләре дә аларның Коръәнни Кәримдә, хадистә сакланмаганга күрә, кайбер вакыйгаларда үзгәрүләр дә булырга мөмкин. Әмма ләкин мин менә бу үземнең дәресләргә, вәгазьләргә әлбәттә инде дөрес чыганаклардан иренәсем килә. Һәм менә мин бу безнең дәресләребезне асылда Ибн Кәсирнең ислам тарихында, ислам дөньясында иң зур тарихчы һәм Коръәнни Кәримгә тәфсир язган улуг тарих белгече Ибн Кәсирнең менә бу Кысасул Әнбия, Әнбиялар кыссалары китабыннан алабыз. Барлык мәзһәбләр тарафыннан да бу галим санала улуг галим булып, Ханафи мәзһәбендә булсын, башка мәзһәбләрдә булсын, чөнки ул гомумән тарихчы. Ул тәфсир кылучы, ул шариғат галиме. Шуңа күрә ул улуг галимнәрдән санала. Ибраһим алейһиссәламның икенче баласы Исхак алейһиссәлам туганда Ибраһим алейһиссәламгә нәкъ 100 яшь була. Исмәгыйльгә инде бу вакытта 14 яшь. Шулай итеп Исмәгыйль белән Исхакның арасы 14 ел булды. Ә инде Исхакның анасы Сара Исхак туган вакытта аңа 90 яшь булды. Менә бүген карасак, 100 яшьлек бабай белән 90 яшьлек әбинең ничек иттереп кичкенә бала булды икән дигәч, менә бүген безнең тыңлаучылар арасында да аптыраучылар бардыр. Ничек инде шундый олы яшьтә бала таптылар икән дигәч, мин әйтәсем килә, ул вакытларда пәйгамбәрләрнең һәм шул вакытта яшәгән кешеләрнең барсыларында гомерләре әле озын булган. Адәм галәйһиссәламнән ул бит 1000 ел яшәгән, шуннан әкрен ул кешеләрнең гомерләре кыскарып килгән. Шуңа күрә Ибраһим галәйһиссәлам заманында яшәгән вакытта 90 һәм 100 яшь ул безнең вакыттагы, безнең чордагы 100 һәм 90 белән чагыштырырга мөмкин түгел. Чөнки безнең өчен 100 инде ул күп кешегә аңа хәтта ирешми дә, ә ул вакытта ул 100 һәм 90 булган урта яшь. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә Саффат сүрәсенең 112-нче, 113-нче аятларында шушы Исхакның дөньяга килү хакында әйтәдер: "Ва башарнаху би Исхак набийин минас-салихин". Без ди куандырдык Сараны һәм Ибраһимны, сезгә Исхак исемле бала бирәм, ул изге пәйгамбәрләрдән булыр дип. Әлбәттә, Исхак алейһиссәлам хакында Коръәнни Кәримдә дә, башка аятләрдә дә аның хакында килә кайбер мәгълүматлар һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең дә хадис шәрифле бар. Әмма ләкин Исхак алейһиссәлам хакында мәгълүматлар киң түгел. Шуңа күрә без үзебезнең вәгазебезне дә Исхак алейһиссәламның үзе түгел, ә аның гаиләсе, аның нәселе хакында да без сөйләшербез. Заманнар үткәч, Исхак алейһиссәламгә 40 яшь тулгач, ул иләнә. Һәм аның хатынының исеме була Руфака исемле хатын, ул Бисәвил исемле кешенең кызы була. Әлбәттә, бу хатын балага узмый торган була һәм Исхак алейһиссәлам дуа кылганнан соң, Аллаһ Субхана ва Тааладан сораганнан соң, бу хатын бала таба. Беренче баласының исеме була Гайсу. Аны гарәпләр әйтәләр Әл-Гайс дип.
Бу олы баласы була. Шуннан соң берникадәр вакыт үткәннән соң Исхак алейхиссаламның икенче баласы дөньяга килә, ул Якуб. Ни өчен аның исеме Якуб? Чөнки ул Акаб, ягъни беренче баласыннан соң килгән бала дип тәрҗемә ителә, ягъни икенче бала, баладан соң килгән бала дип тәрҗемә ителә Якуб дигән сүз. Якуб туа. Шул ук аның исеме Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә Исраил дип тә әйтә. Ягъни бу яһуди телендә Исраил, ягъни Иср дигән сүз ул кыл, ил дигән сүз Алла. Ягъни аның шушы яһуди телендә исеменең мәгънәсе Габдулла, ягъни Аллаһ кылы. Һәм ул шушы бүтән яһудлар бүгенге көндә һәм Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә сыйфатлаганча барысы да менә шушы Якуб галейһиссәламгә килеп тоташалар. Шуңа күрә Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә барлык яһудиләрне әйтә Бәни Исраил дип. Менә алар Якуб балалары булып сыналалар Коръәндә дә һәм гомумән кешелек дөньясында да. Атасы Исхак ярата иде беренче улын Әл-Гайсны. Ни өчен? Чөнки ул беренче зур бала, көтеп алынган бала. Әмма ләкин әнисе Руфака ярата иде икенче улын Якубны, ул кичкенә. Заманлар үткәннән соң Исхак ылгая, күзе бик начар күрә башлый. Әмма ләкин Исхак Аллаһ Тәгалә әйтмеш ки, ул изге пәйгамбәрләрдән була. Аның дуасы, дуа кылса кешегә, ул шул вакытта ук ирешә торган була. Бер вакытны Исхак авырый, күзе дә күрми, загыйфләнә, чакыра олы улын Әл-Гайсны. Улым ди, синең ди сарыкларың, синең ди, син балыкчы була, ул зур улысы, балыкчы була тотырган була. Син миңа ди балык тотып тәмле бер ризык пешереп бирә алмассың микән ди. Мин сиңа дуа кылыр идем ди. Бу сүзне анасы Руфака да ишетә. Олы улы ярар әти дип җыенып чыгып киткәннән соң ана кеше чакыра бит инде кичкенә баласын. Әйтә, Якуб ди, синең ди сарыкларың бар ди. Бер яхшы гына сарыкны чалып ди, әтиңә ди тиз генә бер тәмле ризык пешереп китәләр әлди. Якуб алейхиссалам тиз генә чыгып китә, әнисе тели Якубка дуа эләгүен. Шуннан соң Якуб алейхиссалам чыгып китә, яхшы гына бер яшь кенә сарыкны чалып, бик тәмле ризык әзерләп кергәч, әнисе әйтә, абыеңның күлмәген кияле ди. Абысының күлмәген кидереп, матур ризыгы белән әтисе янына килгәннән соң, Исхак алейхиссалам янына килгәннән соң, Исхак әйтә, син кем ди? Чөнки күзе күрми. Мин синең улың ди. Тавышың ди, шаган ди Якубка, әмма ләкин күлмәгең ди Әл-Гайсныкы ди. Тәмле итеп ризыгын ашаганнан соң, әтисе шуның кадәр дуа кыла баласына. Сиңа зур нигъмәт, зур мөлкәт, зур байлык, дәрәҗә, мәртәбә, бүтән нинди дуалар бар, бүтәнесен кыла Якубка. Шуннан соң берәр сагать үткәннән соң Әл-Гайс кайтып керә, балыкларын тоткан, зур-зур балыклардан ризык яшаган, ризыклар пешергән әтисе Исхак янына килеп ашыгып килеп керә дә, әти менә син сораган ризык ди. Әтисе әйтә, кем син ди? Әл-Гайс. Ни битти бер сагать элек бит инде мин тәмле ризык ашап дуа кылган идем ди. Ярар ди, улым, утыр ди. Сиңа да дуа кылам ди. Аңа дуа кыла, әмма ләкин дуа белән дуа әлбәттә аерыла.
Шуннан соң Ала улы Исхакның Әл-Гайс бу хәлгә бик ачуы чыга. Һәм әйтә Якубка, Якуб ди, синең гомерең ди, әти үлгәнче генә ди. Әти үлгәч ди, мин синең башыңа җитәм барыбер ди. Шушы мәкерле эшең өчен ди. Чөнки әтинең бөтен беренче дугасын ди, син алдың ди. Шуннан соң әнисе чакыра да Якубка әйтә. Якуб, минем абый яши. Ул Харран җирендә, аның исеме Ләбән. Шуның янына кит әле син ди. Абыең ди тынычланганчы, аның ди ачуы басылганчы, син шунда минем бер туган абыем янында тор ди. Аннан соң ди кайтырсың ди. Якуб алейхиссалам җыенып чыгып китә бер көнне шушы Харран җиренә. Юлда барганда бер урында ара йокларга ята һәм баш астына бер таш куя. Баш астына таш куя да шушы ташка башын куеп йоклап китә. Кыр уртасында бер үзе ялгыз йоклагач төш күрә Якуб. Төшендә күктән баскыч төшәләр җиргә. Бик күктән төшә баскыч. Шушы баскыч төшүгә шуннан төшә башлар фәрештәләр. Төшәләр, кайберләре менәләр, кайберләре төшә, кайберләре менә. Шушыны күргәннән соң Аллаһ субхана ва тәгалә Якубка әйтә төшендә. Инни сәубарик алейк. Мин сине бик бәрәкәтле кылырмын ди. Ва аксару зурриятак. Сиңа шиксез зур нәсел бирәмен ди. Ва аҗ'алу лака һадиһи ал-ард. Синең өчен шушы җирне кылырмын ди. Ягъни син монда хөкем итәрсең. Ва лиакбика мин баъдик. Һәм синнән соң килгән, синең нәселеңнән булган пәйгамбәрләр дә шушы җирдә хөкем итәрләр ди. Аллаһ Тәгаләнең шушындый зур мәгънәле төшен күргәннән соң Якуб алейхиссалам уянып китә. Уянып китә дә әлбәттә шатлана. Аллаһ Тәгалә шундый зур нигъмәт бирүенә, шундый зур шатлыклы, яхшы хәбәр бирә торган төшне күргәннән соң шатлана һәм шушы урында мин ди бер Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт хәнә салырмын дип вәгъдә бирә. Һәм шунда вәгъдә бирә, минем бөтен байлыгым, күпме генә байлыгым булмасын, шуның 10 бер өлеше Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен була дип вәгъдә бирә. Шушы урынга бер билге куя һәм дәвам итә Харран дигән урынга. Харран дигән урынга килеп җитә, күрә әнисенең Ләбән исемле абыйсын, аның белән күрешә. Моның 2 кызы була. Зур кызының исеме була Лия, икенче кызының исеме була Рахилә. Әлбәттә, кичкенә кызы шибәррәк була, матуррак була һәм әтиләреннән сорый шушы кичкенә кызына иләнергә. Әтисе әйтә, кичкенә кызымны бирәм сиңа ди, әмма ләкин бер шарт белән 7 ел миндә көтү көтәсең ди. Ягъни бу кеше бик бай була. Аның шиксез күп сарыклары, сыерлары, дияләре, ишекләре, атлары була. Син миндә 7 ел көтүче буласың ди. 7 ел көтү көтә. 7 ел үткәннән соң әтисе әйтә, безнең ди гадәт буенча Алла кыздан узып кичкенә кызны кияүгә бирү юк. Әгәр дә кичкенә кызым белән яшәргә теләсәң, Алла кызымны да ал. Бу урында әйтергә кирәк.
ул замандагы шәригатьтә бер туган ике апага да бер кеше бер юлы иләнә алган. Аннан соң бу канун инде Аллаһ тарафыннан бетерелгән. Бүгенге көндәге ислам шәригатендә, хәтта христиан һәм башка булган шәригатьләрдә дә бер туган ике апага бер юлы бер кеше иләнә алмый. Ул вакыттагы шәригатьтә әле күп кенә шушындый кануннар булган. Инде аптырап кала Якуб. Лия бик чибәр булмый, загыйф була. Нишләргә? Әле тагын әтисе әйтә, син ди, ылык кызымны алсаң да, тагын 7 ел миндә сарык көтәчәксең ди. Шуннан соң башка чара калмый, Якуб алейхиссалам Лига да иләнә. Тагын көтүче була. Һәм менә шушы вакытта бу ике хатыннан Якуб алейхиссаламның туа 11 баласы. Лиядән туа 10 бала, 10 егет һәм бер кыз. Аларның исемнәре мәгълүм. Беренче уллары була Рауил, икенчесе Шәмгун, өченчесе Ләви, дүртенчесе Яһуда, бишенчесе Дан, алтынчысы Нифәл, җиденчесе Хәс һәм сигезенчесе Әшир була. Тугызынчысы Исахир була һәм 10-нчысы Зәблун. Әмма ләкин бер кызлары исеме була Динә. Бу аларның кызлары була. Әмма ләкин Рахилә балага узмый. Һәм берникадәр вакыттан соң Якуб алейхиссаламның дугалары белән Рахилә дә балага уза һәм Рахиләдән була иң күркәм бала Йосыф алейхиссалам дөньяга килә. Аның әлбәттә ничә яшьтән пәйгамбәрлеге башлану мәгълүм дип әйтә алмыйм, әмма ләкин менә бу Аллаһ Тәгаләнең төшендә инде аңа вәгъдә бирүе, әйтергә була инде аңа шушы пәйгамбәрлек иңә башлауы дип. Монда бер кемнең дә ялган юл белән пәйгамбәрлеккә килүе юк. Әнисенең бит ул бит баласы пәйгамбәр булыр дип булсын дип дуа кылдыртмады. Фәкать инде Исхак һаман зур улын ярата. Һаман аның белән сөйләшә. Һаман аның белән йөри. Кичкенә баласы һаман читтә. Һаман читтә. Менә күз алдына китерегез. Һаман читтә. Аңа игътибар да юк Исхактан. Әни бит кызгана инде, кичкенә бала инде шулай читтә калыр микән дип. Күз алдына китерегез ананы да инде. Ананы күз алдына китерегез. Һаман читтә. Тегесе белән бара, тегесе белән кайта, тегесе белән сәүдәдә утырып сөйләшәләр. Кичкенә һаман җыракта. Әни дә инде бер вакытны тили бу кичкенә балага да бер дуа кылмас микән дип. Монда мәкерлек дип әйтәсем килми. Ананың фәкать кичкенә баласына да бер әтисенә бер якын гына китереп бер әтисенең дуасын алырга теләве. Монда мәкерлек юл белән, ялган юл белән Якубны пәйгамбәр итү түгел. Башларына да килмәде пәйгамбәр булыр дип. Хәтта Исхак дуа кылганда да бит пәйгамбәр булсын дип дуа кылмады, чөнки ул белми. Пәйгамбәрне бит адәм ясамый, пәйгамбәрне бит Аллаһ Тәгалә сайлый. Бу фәкать ананың кичкенә баласына да пәйгамбәр атасыннан бер дуа булмас микән дигән теләге генә. Шуңа күрә Исхак та моны белми. Якуб үзе дә белми. Әнисе тели фәкать бер дуалы булсын дип, инде олы улы әлбәттә моңа үпкәли һәм рәнҗи. Менә шундый хәл килеп чыга. Монда бер кемдә ялган юл белән пәйгамбәрлеккә килә дигән берни дә асылда нигез юк. Менә шулай итеп Якуб алейхиссалам шушы Харран җирендә 20 ел яши. Көтү дә көтә, эшли дә, балалар тәрбияли, иләнә. Менә шулай итеп ул 20 ел гомерен үткәрә бу урында һәм 20 ел үткәннән соң инде Якуб алейхиссалам әнисенең шушы агасы Ләбәннән сырый инде китим мин ди. Миңа да китергә рөхсәт булыр микән ди, мин ди үземнең туган якка, әти әни ягына да кайтасым килә ди.
Шуннан соң әйтә Ләбән, син миңа ди бик зур шатлыклар китердең. Син минем нәселемне зурайттың, үрчеттең. Нәрсә телисең? Ал миннән ди. Шуннан Якуб галейһиссәлам дә сорый, миңа шуның кадәр сарыкларыңны бирсәң, миңа шуның кадәр бәрәннәр бирсәң, миңа шуның кадәр сыерлар, миңа шуның кадәр ишәк яки атлар бирсәң, мин риза булырым дигәч, Ләбән бер дә каршы килми, бөтен нәрсә сорыйсың, мин сиңа шуны бирәм ди. Шуның кадәр зур байлык белән, зур йөзләгән сарык сыер көтүләре белән, хәтта Ләбән аңа бирә кыллар, аңа бирә көтүчеләр, аңа бирә ярдәмчеләр, ул зур гаилә белән, зур ярдәмчеләр, көтүләр, байлык белән, ул бер кавым белән кайтып китә. Һәм кайткан вакытта ул уйлый абыйсы турында. Абыйсы бит әле исән, әтиләре, әниләре исән, ничек икән хәл дип хат язып бер илчене җибәрә абыйсына. Абыйсына хат җибәргәннән соң теге илче кире килеп әйтә Якубка: Якуб, синең абыең ди 400 кеше гаскәр җыеп ди сине көтә ди. 400 кешелек гаскәр җыйган. Шуның кадәр эчендәге теге ачу бар, явызлык бар, һәм бу явызлык әле яши 20 ел үткән. Шуны әйтәсем килә. Һәрбер пәйгамбәрләрдә әлбәттә хата булган. Хатасыз булмаган пәйгамбәрләр, Аллаһ Тәала шуның өчен аларга авырлык та сынау да биргән, ләкин алар тәүбә иткәннәр. Менә монда бер гыйбрәт бар барыбыз өчен дә, менә бу урында балаларга бер төрле караш кирәк. Шуңа күрә пәйгамбәребез дә безне иретә, балаларыгызга гадел булыгыз ди. Менә гыйбрәт. 20 ел вакыт үткән. 20 генә түгел, 40 елдан соң да искә төшерәләр. Әти сиңа алып биргән иде велосипед, минем улда булмады дип, 40 елдан соң кайтып сугышучылар бар. Талашалар, сутлашалар. Берсе әйтә, син күренмәдең, икенче әйтә, мин әтине карап яттым. Син хәзер әтинең йортын алара кайттыңмы? Менә бу йорт минеке була. Чөнки мин аны ашаттым, карадым. Әтегез әйтә, мин аңа дару алып бирдем. Менә монда гаеп булырга мөмкин әти белән әнидән. Дөрес, бөтен балага да бер төрле караш булырга тиеш. Нишлисең инде? Алар безнең менә учыбыздагы бармаклар кебек, 5 бала була икән, 5-се дә 5легә укымый. Аның берсе җиңел генә укып бара 5легә, икенчесе тартып сузып эшлә алырга мөмкин. Өченчесендә әлбәттә һөнәргә булырга мөмкин, ниндидер зауык, 4-нчесе гыйлемгә. Берсесе йомшак хылыклы, берсе кырыс. Нишлисең? Балалар шулай, әмма ләкин әти әнинең хикмәте бөтен балага да бер төрле булырга кирәк. Гәрчә күңелеңнән син кайбер балаңны күбрәк яратасыңдыр, әмма ләкин тышкы мөгамәләңдә ул күренергә тиеш түгел. Бала моны сизмәсен. Пыш бер балаң белән сөйләшеп, икенче балаң читтә калмасын. Ике балаң белән дә бер төрле, өчесе белән дә бер төрле. Бер төрле бүләк алсаң, берсенә, барысына да ал шуны. Бөтенесенә киемнәр бер төрле матур булсын. Шуңа күрә әти әнидән менә шушы балаларга гаделлек сорала. 20 ел үткәннән соң алар менә шулай берсе белән берсе сутлашып, берсенең берсе дәрәҗәсен төшереп, кешеләрне килдермәсеннәр өчен. Гүргәк төшеп ятса да, әти әни газапланачак. Шуша гаделсезлек аркасында, чөнки балалары тегендә җир өстендә сугышып яталар. Бу әти әнигә тынычлык бирми, гүрдә ятсалар да. Моны белергә кирәк. Менә без бу кыйссадан шушы нәтиҗәне алабыз, шушы дәресне алабыз. Шуннан соң бу хәбәр килгәч, Якуб галейһиссәлам әйтә:
зур бүләк әзерли. Сарыкларыннан йезәр сарык, кырыгар сыер, унлап дия, атларны тегәлли дә, берничә кылны әйтә, минем абыйга ди, бүләк итеп шушыларны алып барыгыз әле ди. Алып китәләр моңа бүләк итеп. Бу инде абыйсының бераз күңелен йомшартмакчы була. Шуның кадәр зур йөзләгән сарыклар, дияләр, атлар белән килеп җиткәннән соң абыйсы әйтә, нәрсә бу ди? Бу ди, Якубтан сиңа бүләк ди. Бүләкне кабул итми. Һәм абысына таба чыгып китә. Ягъни Якубка таба гаскәр белән чыгып китә. Шуннан соң вакытта берникадәр үтә, 1-2 көннән соң абыйсы Әл-Гайс гаскәр белән килеп җитә шушы Якуб булган урынга. Якуб галейһиссәлам 7 мәртәбә сәҗдәгә төшә аның каршысында. Бу да сәҗдәгә төшү ул замандагы шәригатьтә булган. Аннан соң ул бетерелгән. Бүгенге көндә кешегә сәҗдә кылу юк. Ул вакытта булган. Чөнки хәтта ул вакытта Йосыф галейһиссәлам вакытында да сәҗдә кылу булган. Адам галейһиссәламгә сәҗдә кылганнар фәрештәләр. Ягъни ул вакытлар шәригатьләрендә булган, хәзерге шәригатьләрдә Аллаһ Тәала Адамгә сәҗдә кылуны бетергән. 7 мәртәбә сәҗдә кыла. Шуннан соң бөтен 2 хатынына да, бөтен хезмәтчеләренә дә, бөтен балаларына, хәтта Йосыфка да әйтә, сәҗдә кылыгыз ди. Әл-Гайска. Бөтенесе йыгылып сәҗдә кылалар Әл-Гайска. Шушы хәлне күреп, Гайс Якуб янына килеп, аның башын үбә һәм елый. Кемнәр булар ди? Бу минем гаиләм ди. Бу минем хатыннарым, бу минем балаларым ди. Шулай иттереп, алар дуслашалар. Әл-Гайс Якуб биргән бүләкләрне кабул итә. Алар бергәләп кайтып китәләр. Әмма ләкин Әл-Гайс алдарак китә кайтып, Якуб кала артанрак, ул эзли теге урынны, тыш күргән урынны эзли. Кая микән дип, шуңа күрә артта кала. Эзләп йөргәннән соң теге ташны табып ала. Шушы ташны тапкач, шунда шушы җирне сатып алып, ул хезмәтчеләрен яллап, сарыкларын сатып, акчалар туплап, шушында сала Бейтулла. Ул аны әйтә Бейтул-Ил, Аллаһ йорты дип. Шушны салып бетергәннән соң, ул йорт бүгенге көндә дә мәгълүм. Ул безнең Иерусалимдәге Акса мәчете. Бейтул-Мақдис. Ул бүгенге көндә дә Иерусалимда аны барган кешеләр күрә алалар. Шушы Якуб галейһиссәламның тыш күргән урынында, таш калдырган урынындагы бу йорты. Соңыннан без әлбәттә киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Сөләйман галейһиссәлам кыссасына җиткәннән соң, Сөләйман галейһиссәлам шушы йортны тагын да зурайта, тагын да киңәйтә, тагын да матурлый. Ул инде шушы кыяфәттә бүгенге көндә дә, һәм менә ул шушы Якуб галейһиссәламның теге таш урыны, сахра дип әйтелә инде, ул таш куйылган урынында. Менә шулай итеп тормышлар үтә, гомер үтә, алар кайталар. Әле әтисе дә исән була, Исхак галейһиссәлам, әле әнисе дә исән була. 2 бала дуслаша, туганнашалар. Бергә гомер иткән вакытта Якуб галейһиссәламның хатыны Рахиләнең тагын бер баласы туа. Аның исеме була Биньямин. Шушы баланы бик авырлык белән таба да ул дөньяда куя Рахилә. Менә шулай итеп
Йосыф белән Беньямин бер анадан, ягъни Рахиләдән булып, калган 11 агасы, калган алар булалар, калган 10 агасы булалар Лиядән, ягъни аның апасы икенче хатынынан менә шушы 12 бала. Якуб галейһиссәламның балалары аталалар Бәни Исраил дип. Менә бу көндә дә яһүдләрдә 12 колено бар, 12 тармак бар яһүдләрнең. Хәтта бу инде мин алгарак килеп әйтәсем килә, Муса галейһиссәлам Мисырдан Кызыл диңгез аркылы Бәни Исраил кавмын чыгарган вакытта да Аллаһ Тәгалә 12 юл ача диңгездә. Һәрбер шушы 12 яһүд кабиләсенең тармаклары, нәселләре айрым-айрым бер юлдан чыгалар. Шуңа күрә хәтта бу көндә дә яһүдләрнең шушы Якуб галейһиссәламның 12 баласыннан барган нәселләре бу көндә дә 12 тармакка бүленгән. Якуб галейһиссәлам Рахиләне күмә. Ул кабер бу көндә дә Рахилә кабере булып мәгълүм, шушы алар яшәлгән урында. Һәм күп тә үтми Исхак алейһиссәлам да дөнья куя, һәм Исхак алейһиссәламны Якуб бабалары Ибрахим алейһиссәлам яшәгән җирдә анда дәфенләп куя, күмә. Һәм үлгән вакытта Исхак алейһиссәламгә 180 яшь була. Менә шулай итеп алар калган гомерләрен яшиләр. Бу урыннарда алар үзләренең шушы кабиләләре белән, бөтен гаиләләре белән шушы Бәйтул-Мақдистан Ирак булмаган урында гомерләрен дәвам итәләр. Беренчедән, әлбәттә, яһуди халкы Ибрахим галейһиссәламны да үзенең кавымыннан, үзенең диненнән дип әйтергә теләүләре, әлбәттә, теге тагын да зуррак дәрәҗәгә бу дөньяда алар сайланган халык икәнлеген испатлау өчен әйтәселәре килә. Ибрахим галейһиссәлам ул бернинди дә милләткә кермәде. Ул Насара кавымыннан да булмады. Ул яһуди кавымыннан да булмады. Менә әйткәнебезчә, яһуди кавымы башлана менә шушы Якуб галейһиссәламнан. Чөнки аның исеме булды Исраил. Ул Исраил, ягъни Бәни Исраил, яһүдләрнең атасы буларак Якуб галейһиссәлам санала. Һәм әйтәсебез килә, шуны Ибрахим галейһиссәлам хакыйкый рәвештә Аллаһ Тәгаләгә инанган мөмин, бер илаһлыкка өндәүче Хәниф дигән исем булды. Ул Аллаһ Тәгаләнең дусты, якын аның дусты. Шуңа күрә бит әле икенче ягы бар. Әйткәнебезчә, Ибрахим галейһиссәламның беренче улы әле бит Хаҗардан туган Исмәгыйль дә бар. Кайбер чыганакларга карасак, хәтта алар Исмәгыйльне теге ничектер Ибрахим галейһиссәламның бөтенләй баласы түгел кебек, ни өчен дигәндә, чөнки кыздан гына туган бала дип кабул итеп, ул бөтенләй Ибрахим галейһиссәламның нәселеннән түгел дип испатлаучылар да булды. Әмма ләкин Ибрахим галейһиссәламның Хаҗар никахланган хатыны һәм Исмәгыйль аның да баласы. Шуңа күрә Ибрахим галейһиссәлам менә бу көндә мөселман халкы, яһуди халкы һәм шушы Бәни Исраил кавымыннан соңгы чорларда дөньяга килгән Гайса галейһиссәламнан насаралар һәрберсенең дә улуг атасы. Менә бу көндә без әйтә алабыз, Ибрахим галейһиссәлам ул бу көндәге 3 дин әһле, ислам,
Яһуди, христиан динендәге булган иш дин әһелләренең, иш дин халкының, иш конфессиясының да атасы булып санала. Гәрчә үзе бу диннәрдә ул булмаса да. Менә Аллаһ субхана ва тааля безгә шушыны ачыкларга тели һәм шушыны безгә аңлата. Алхамдулиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Я Раббым, Рамазан айы шәриф айында безнең дәрәҗәләребезне, мәртәбәләребезне күтәреп, безгә киң ризыклар, шиксез бәхетләр, камил иманнар насыйп эйлә. Я Раббым, балаларыбызга олуг хәерле тәрбияләр биреп, алар халыклар арасында мәртәбәле, Аллаһы Тәгаләгә итагатлы, безгә дуа кылучы изге балалар тәрбияләп калдырга насыйп ет. Я Раббым, илләребезгә, көннәребезгә, авыл шәһәрләребезгә иминлек, бәхет, сәгадәт, тынычлыклар насыйп эйләп, безләрне авырулардан, сырхаулардан, бәла казалардан, кайгы хәсрәтләрдән имин әйләп, Я Раббым, давыллардан, кырылыклардан, ачлыклардан безләрне саклап, бу дөньяда да үзеңнең биек рәхмәтеңә ирешеп, Я Раббым, ахирәттә дә вәгъдә кылган җәннәт әһелләреннән калырга безгә насыйп әйлә. Я Раббым, тоткан уразаларыбызны кабул әйлә, укыган намазларыбызны кабул әйлә, гомумән гамәлләребез кабул булып, гамәл дәфтәрләребезне кыямәт көннәрендә уң як кулларыбызга тапшырып, сират күперләрен яшен тизлегендә үтеп, Я Раббым, пәйгамбәребезнең гаршы астында кылган дугаларына лаеклы булып, аның шәфәгатенә ирешеп, Я Раббым, хисапсыз җәннәт әһелләреннән булырга насыйп әйлә. Хәсрәт утларыннан безне сакла, дөнья һәм ахирәт газапларыннан безне имин әйлә. Я Раббым, бер үзеңә инандык, бер үзеңә тәвәккәл кылдык, сиңа гына ышанабыз. Я Раббым, синнән генә сорыйм барча нигъмәтләреңне. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين.